Тапшырының алдағы кытлау сәләмен Николаевка районы Зур Чиркли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Бирюков Ильяс Махмутулына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 53 яшьлек матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Галия котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыга. Минем бөркеттәй көчле булган, Олы таудай ышанычлы, яраткан тормыш иптәшем, кадерле ирем Зур Чиркли авылында 53 ел элек дөньяга туа. Язмыш безне яшьлек таңында очратмаса да, 5 ел элек без бер-беребезне табып кушылыштык. Бүгенге көнгә кадәр без үлфәт мәхәббәттә, бер-беребезне хөрмәт итеп яшәп киләбез. Алдада Раббым безне шушы изге хисләрдән айырмасын, ялгыз канат кагырга һич язмасын иде. Ильясым гомер буе тырышлык куеп үз алдына эшләп килә. Тынғы белмәгән алтын куллары һаман нидер эшләргә ашыга. Мин җир шарында иң бәхетле хатындыр. Чөнки минем иң кадерле, иң яраткан ирем син бар акыллым. Бары тик синең мәхәббәтең мине җылыта һәм җаныма тынычлык бирә. Мин бүген дә Аллама синең белән таныштырганы өчен рәхмәт укыйм. Матур иртәләрем, тыныч җаным өчен, шат күңелем, тулы гаиләм өчен рәхмәт сиңа алтыным. Гомер буе рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насыйп итсен Аллаһ бергәлекне гомер кышларына кергәндә. Санама син узган елларыңны, картаерга сәбәп эзләмә. Салса салсын гомер мизгелләре, җирчыгын якты йөзеңә. Яшьлек кенә түгел, гомер үтә. Тик шулай да әле ашыкма. 100-гә кадәр яшәп, 100-гә кадәр гашык булып яшә тормышка. Сөекле кешем минем, кояштай озын гомер телим сиңа. Куанычлар гел янәшәңдә булсын. Кайгы хәсрәт күрми, шатлыкта һәм бәхеттә генә яшәргә насыйп булсын иде. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле. Син булганда якты көннәрем. Туган көнең белән җаным сине котлап, исәнлек, саулык сиңа телимен. Хөрмәтле Ильяс Махмутович, туган көнегез котлы булсын. Алдагы җыр да бары сезнең өчен генә яңгырый. Мәхәббәт җылысы тойдым шул җилләрдән. Мин
күрә